Район үзәгендә тантаналы линейка Мөслим лицейында башланып китте. Ул һәр вакыттагыча оешкан төстә барды. Быел лицейга 1-нче класска 73 укучы килде. Тантана кунакларын район башлыгы Рамил Муллин тәбрикләде. Бу мәктәп үзенчәлекле булып бик күп 1-нче класстан балаларыбыз килде. Әлбәттә без инде моның өчен бик шатланабыз. Чөнки нәрсәгәнсәң дә шушы бүген әле букет күтәргән, бантик кигән, бәйләгән кызларыбыз, инде атып кәштем кигән җегетләребез, алар инде әлбәттә безнең киләчәк. Уйлыйм, барыгызга мәктәпне сагынып килгәнсездер, мәктәп сезне сагынып көтеп алды, укытучыларыгыз сагынып көтеп алды. Шуңа күрә инде бу ел безнең өчен әлбәттә хәерле генә булсын иде. Мөслим гимназиясына быел 70 яңа укучы керде. Уку гадәти тәртиптә барачак. Әмма 10-нчы класслар өчен бераз яңалык бар. Алар хәзер профильдә кирәк булмаган фәннәрдән баш тарта ала. Мәсәлән, социаль-икътисад профилендә биология, география һәм физика фәннәре укытылмаячак. Динар Харитонов 11-нче класска бара. Кем булырга теләвен инде белә, әмма безгә әйтмим диде. Минем һаман әле 9-нчы класска барган кебек. Алай үзем 11-нче класс итеп хис итмим. Киләчәк һөнәр буенча ниятләрегез бармы? Әйе, минем ниятләр бар. Уже мин беләм кая керәчәгемне. Нәрсәләрдән имтиханнар бирәсез? Мин имтиханнар сайладым физиканы, профильный математика һәм рус теле. Абдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбе бәйрәм линейкасында Татарстан Республикасы Урман хуҗалыгы министры, районның кураторы Равил Кузуров та катнашты. Ул укучыларга президентыбыз Рөстәм Миңнехановның котлау сүзләрен җиткерде. Her yılını 1 сентябрь җитте ise biz жылы хисләр белән мәктәпне укыган елларны, яраткан укытучыларыбызны, җанга якын сабакташларыбызны искә төшерәбез. Тормышыбызда мөһим вакыйгалар, файдалы, мәрхәмәтле гомерләр, башлангычларын күпчелеге күңелегебезгә шул чорда салынган. Тукай мәктәбенә 1-нче класска быел 44 укучы килде, 11-нче классны 16 укучы тәмамлый. Әйтергә кирәк, быел мәктәпнең коридор, класс һәм ашхана өлешләре ремонтланган. Икътисади яктан ел җиңел килмәсә дә, бу эштә ярдәм иткән иганәчеләргә район башлыгы рәхмәтләрен белдерде. Шушы мәктәп телебезне, мирасыбызны өйрәнүдә тагын бер этәргеч булсын дип теләде Рамил Хамзович. Бәйрәм кунакларын район мәгариф идарәсе җитәкчесе Рафаэль Демидов та тәбрикләде. 5 ай буе үтте, 5 ай буе күрешмәдек сезнең белән. Без шатман сезне яңадан шушы мәктәп усагында каршы алырга. Сезгә инде бу уку елында бернинди стант аша түгел, чынлап та укучы белән укучы капма-каршы басып, капма-каршы сүз әйтеп, бергә әйбәт кенә укуларны башлап, әйбәт кенә укуларны тәмамларга. Инде 1-нче классларыбызга алар инде бүген әле кая барганнарында аңламыйлар да бәлки, ләкин аларның мәктәпкә барасы килгәннәре күренеп тора иде иртән үк. Мәктәпләрнең күзләре янган, аларның күзләре янып тора иде. Балаларның күзләреннән дә, үзләре әйткән сүзләреннән дә шуны аңлап була. Алар читтән торып укуны ошатып бетермәгән, мәктәпне сагынып килгән. Мин 6-нчы класска барам. Дистанцион уку миңа ошамады, мин мәктәпне сагынып килдем. Партадашың белән иткәләшеп, төрткәләшеп утыруга ни тора? Шуңа күрә быел уку елы хәвеф-хәтәрсез генә узар, авырлыкларсыз гына булыр дип ышанабыз. Ләйсән Сабирова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.